Элекке үрәкләр кире кайтты. Джеймс, язмыш юлында без тагын кисештек. Сезнең яңа дошман минем иске көндәшем. Аның исеме Сафин. Нәрсәгә ул өметләнә? Үч итәргә. Миңа. Аның иң яшерен сере сиңа кыйбатка төшәчәк. Хәзер ник буенда катнашуым аңлашыла. Сантьягода сине бер гүзәл зат көтә. Соңга калдың. Әзерме? Ике ноллы агентыгызны очраттым. Дөбердәп егылды. Аңа ник атканыгыз аңлашыла. Һәркемнең мөмкинлеге булды. Джеймс Бонд. Икебез дә кешеләрне юк итәбез. Дөньяны яхшырак итү өчен. Ләкин минем ысуллар нечкәрәк. Әйдә инде, Бонд. Кайда син, шайтан алгыры? Мондый да очканың бармы? Юк. Хәзерге вакытта дусларны хыянәтчеләрдән, батырларны явызлардан аеру авыр. Ни булды? Белмәсәң яхшырак. Миллионнар үләчәк. Булдыра алмасак, тоткарга кеше калмас.